Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шәрика ла ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух саллаллаһу алейхи ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгин. Хәдисләр укуыбызны дәвам итәбез һәм чиратта хәдис. 1503 хәдис ан Зайд ибн Аркам. قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فنزلنا منزلا. Зәйд ибн Аркам хәбәр итә, бер вакыт без Аллаһның илчесе белән сәфәрдә булдык. Һәм сәфәрдә ял итәргә туктадык. Фәсәмигту якул, һәм мин Аллаһның илчесенең болай дип әйткәнен ишеттем. Ма антум биҗузин мин миати әлфи җузин миммән яриду алейял хауда мин уммати. Кыямәт көнендә минем сулыгыма, ягъни пәйгамбәребезнең сулыгына су эчәргә, минем сулыгыма килүче, килүче мөселманнар арасында сез ди, сахабаларга әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәләм, сез 100 меңнең бер өлеше генә, җүз ин мин мия, ул 100 меңнең 100 меңнең бердән була, бердән өлеше буламы инде? Җүз ин мин Миәте әлфин 100 меңнең бер өлеше. Бер өлеше. 100 меңнән бер өлеш кенә була. Сахабалар кыямәт көнендә. Кем кунтум яума изин? Шуннан соң инде шунда шушы мәҗлестә утыручылар Зәйд ибн Аркамнан сорадылар. Ә сез ул көнне ничә кеше идегез ди? Кала сәбга миәте әу сәмана миә. Һәм син Зәйд ибн Аркам әйтә, без ул көнне 700 я инде 800 э, кеше идек ди. 700 я инде 800 кеше идек ди. Сөбханалла. Сәхабәләрнең саны 700-800. Бу бик әз. Бу бик әз. Ләкин шуңа да карамастан, алар бөтен җирне тетрәндереп тордылар. Бөтен җирне тетрәндереп тордылар. 700, 800, хәтта әзрәк булганда да, хәтта күбрәк булганда да. Ни өчен алай иде? Аларда көч, куәт иде, аларда иман иде. Ни өчен? Ни өчен? Моның сәбәбе нәрсәдә? Коръән вә сөннәт. Коръән вә сөннәт, чөнки алар Коръән һәм сөннәт тирәли, Коръән һәм сөннәт тирәли җыелдылар. Бүген мөселманнар бик күп. Бүген мөселманнар миллионлаган, хәтта бүгенге көндә таваф кылырга Кәгъбатулла тирәли буш урын юк. Буш урын юк. Көн саен йөзләр, йөзләгән мең, йөзләгән мең кеше килә. Бар тик умра кылырга гына. Мөселманнарның саны бик күп, ләкин алар диңгез күбеге хәтле. Диңгез күбеге шикелле фтигәч таралып китәләр. Бернинди көч тә юк, бернинди куәт тә юк. Бүген мөселманнарны кыерсыталар, бүген мөселманнар турында нидер әйтәләр, кайдадыр Коръән яндыралар. Мөселманнар бер нәрсә эшли алмыйлар. Ни өчен? Ни өчен? Чөнки мөселманнар бүген Коръән белән сөннәт тирәли җыелмаган. Мөселманнар бүген Коръән һәм сөннәт тирәли җыелмаган, шуңа күрә аларның көче юк, шуңа күрә алар зәгыйф. 700-800 сәхабә бөтен җир шарын тетрәндереп тордылар. Шулай ук бу хәдистә җәннәт әһелләренең күп булуы. Җәннәт әһелләренең күп булуы, чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям 700-800 кешегә әйтте, сез диде, бу э, э, сулыкка килүче 100 мең кешенең бер өлеше генә диде. 100 мең кешенең бер өлеше генә диде. Шулай ук э, икенче бер сахих хәдистә хәбәр ителә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Җәннәт әһелләре 120, җәннәткә керүче кешеләр кыямәт көндә 120 саф басып торачаклар. 120 саф, ягъни э, саф, саф, саф. Шушы сафның саны мөселманнарның саф, җәннәткә керүче кешеләрнең саны 120 булачак. Һәм шушы 120 сафның күпмесе пәйгамбәребезнең Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям өммәте дип уйлыйсыз? Күпмесе? Ничәсе? 50, 2, 5, 90 кем? Ничәсе, ничә? Ничә саф Мөхәммәднең өммәте булачак? Саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Бер ярым? Ничә? Яртысы. Ягъни 120 урта алгач күпме була? 60. Ага. Ничә? Ничә? Ике саф. Ике саф мөселманның. Мөселманнарның сафы 120 булачак. Пәйгамбәребезнең өммәте 80 сафны алып торачаклар. Пәйгамбәребезнең өммәте 80 саф булачак. Һәм инде бу да шулай ук безгә сөенче. җәннәткә керүче кешеләрнең иң күп саны ул пәйгамбәребезнең Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вәсәлләм өммәте булачак. Һәм инде бөек Раббыбыздан сорыйбыз, Аллаһ субхана тәгалә безне шушы сафта пәйгамбәребезнең өммәтеннән бастыручылардан итсә иде. Амин. Аллаһу алям.